Хәерле көн, хөрмәтле тамашачыларыбыз! Бүген безнең Дөнья студиясендә кунакта халкыбызның яраткан җырчысы, Татарстанның халык артисты Зөһрә Сәхәбиева. Бүгенге сөйләшүебез, әйдә, сезнең иҗатыгыз һәм шәхси тормышыгызга багышлыйк дип әйтик әле. Чөнки сез шундый татар җыр сәнгатенә, беренчедән, үзегез зур өлеш керткән шәхес. Сезнең менә бер генә җырыгызны алсак та, Җидегән чишмә, ул инде татар халкының менә җыр сәнгатендә алтын хәрефләр белән язылган җыр. Сез аның төп башкаручысы. Ә инде Хәйдәр Бигичевның хатыны булып гомер итү, монсы икенче урын, теге, икенче юнәлеш тә, ләкин ансы да шушы сәнгатебезгә керткән иң зур өлешләрнең берсе дип әйтик. Зур миссия. Бу бик Мин зур аны хәзер миссия. аңлыйм. Әйе, менә ул аны кырыйдан карап торганда ул күренми сымак, ә төбенә төшеп карасаң, ул шундый бөек җырчының хатыны булып яшәү һәм үзең дә җырчы булу, ул зур әйбер. Менә, Зөһрә апа, сез хәзер 20 ел Хәйдәр Бигичев, Хәйдәрсез һәм Хәйдәр белән яшисез. Менә шушы 20 ел вакыт узганы сизелдеме? Менә быел унөченче ноябрьдә Хәйдәрнең Аллаһ хозурына күчүенә 20 ел. 20 ел. Ул миңа менә 20 минут кебек тә тоелмады. Миңа бик авыр булса да, менә ул 20 ел эчендә миннән бер 20 миллиметрга да ерагаймады. Һаман минем белән ул, һаман минем кальбемдә, җанымда ул. Мин моны берничек тә аңлатып бирә алмыйм, сүз дә таба алмыйм. Зөһрә апа, менә без әйтәбез бит инде, күмеп кайтканнан соң җан кала, җан яши һәм җан безнең белән дибез, әй бит. Хәйдәр абый төшләргә еш керәме? Хәйдәр еш керә. Ул беренче елларда гел, гел менә мин Йоклый алмасам да, иң каты, иң каты йокы дарулары бирәләр миңа, йоклый алмыйдыр идем мин. Шунда шушы даруда, дарулардан соң әзрәк миңгерәп алган вакытта да гел Хәйдәр минем төшемдә булды. Гел минем төшемдә булды. Ул гел мине юатырга теләде. Аннан соң ул конкрет җөмләләр әйтеп керә иде миңа. Конкрет җөмләләр белән. Ул җөмләләр Минем исемдә сүзе сүзгә истә кала бардылар. Зөһрә апа, менә сез шушы 20 ел эчендә Хәйдәр Бигичевның иҗатын барлау, аны менә киләчәккә тапшыру өчен шактый зур эшләр эшләдегез. Сез китаплар да яздыгыз, сез аның Аллаһка җырларын да шөкер. туплап чыгардыгыз. Сез менә Хәйдәрдән аерылып тормаган бит инде. Юк, юк. Мин менә чын дөресен әйтәм, элек бәлкем яшьрәк булганбыздыр, аңлап бетермәгәнбездер. Менә мин хәзер Хәйдәр Бигичевның язмаларын тыңлыйм. Ул җырларның менә тирәнлегенә мин шаккатам. Мин сокланам менә ул иҗатка менә әледән-әле гашыйк була барам. Искиткеч җырлар. Рәхмәт. Андый бөек шәхес белән яшәү җиңел булмагандыр, Зөһрә апа? Җиңел булмаган, әлбәттә. Но мин ул вакытта Уйламадым ул авыр эш дип. Ул Шулай тиеш дип саналган, әй бит. Шулай тиеш дип саналган. Менә һәр һәрбер җырчы хәтта, ну, һәрбер җырчыга, бигрәк тә сәнгатьне җилкәсендә күтәреп баручыга, аның үзенә ярдәмче кирәк. Әлбәттә. Аның үзенә ярдәмче кирәк. Менә элеккерәк безнең глыбаларыбыз дип әйтим инде, титаннарыбыз, аларның ярдәмчеләре булган, бала караучылары, Алар, димәк, бу эшне аңа түләү өчен мөмкинлекләре дә булган булып чыга. Мин үзем башкардым бөтен эшне, үзем башкардым. Әле Хәйдәр зур операция дә кичерде бит студент чагында. Аннан соң аны бик тәрбияләргә кирәк иде. Бернинди эмоциональ һәм нагрузка ярамый диделәр. Мин алар, мин моны һәрвакыт тоеп, һәрвакыт аны сакларга тырышып яшәдем. Шул ук вакытта үземә дә ген, үземә дә эшләргә кирәк иде, иҗат итәргә. Мин ансыз яши алмый идем. Менә шуларның башка, башкарырга мин Аллаһ Тәгалә миңа көч биргән. Шундый зур Миссияләр биргән икән, Аллаһы Тәгалә бирде инде аның көчен дә. Шулайдыр инде, Зөһрә апай, алай булмаса. Мин үземнең ял иткән вакытымны, махсус ял иткән вакытымны хәтерләмим. Ну сез икәү бергә ял итә аладыр егызмы? Анырга вакыт табадыр егызмы? Икәү бергә ял итеп, Безнең ял булмыйдыр ул. Анда да эш була иде. Сүздә дә, башта да, уйда да иҗат турында уйлану, сөйләшүдә, киңәшү формасында була иде инде, була иде шулай ничектер. Дуслар белән бергә, туганнар белән бергә булганда. Әле ул бит көчле рухлы шәхес, әле ул бит мишәр. Ул бит әле, алар бит шундый халык, алар гаиләдәге төп дилбегә алар кулында, шулай бит инде. Алар сүзе дөрес, алар сүзе генә әйбәт. Менә шуңа да теге җайлашырга кирәк, йомшартырга кирәк, елмаерга кирәк. Төрле вакыты булгандыр инде, Зөһрә апай, гаилә булгач. Хәйдәргә, Хәйдәр ул шулхәтле сизгер, Әз генә тавышыңның тонында ниндидер бер аңа критик төсмер яңгырыймы, аңа үпкәләү төсмере яңгырыймы, менә шундый ни булса, ул аны шул вакыт ук сизеп ала һәм кәефе кырыладыр ие. Аның бит инде кәефен сакларга кирәк. Мин, мин инде һәр миңа сабырлыкны Аллаһ Тәгалә өеп биргән. Өеп биргән, Аллага шөкер. Э, миңа ул минем, әлбәттә, киңәшләремә колак саладыр, ия. Миннән киңәшләр дә сорыйдыр, ия. Язмалар эшләгән вакытта э, радиога э, минем булуым аның өчен мәҗбүр мәҗбүр иде. Ул язылганда тыңлап утырырга кирәк. Мин тыңлап утырырга тиеш идем режиссер янында, аңа күренмичә генә. Анда тәрәзә бар инде. Ул язылып беткәч кенә мин тәрәзәдән карап, я күрсәтәм шулай әйбәт дип, я болай. Ул минем минем төстән, минем реакциядән аңлап аладыр инде ничегрәк икәнен. Ага. Начар, начар, дип килеп керә. Начар булды, начар. Юк, мин әйтәм, ул әйбәт булды үзе, дип. Тынычландырып. Аннан соң аның үз фикере, миңа үз фикерем кадерле дигән сүзе дә бар аның. Ул үзе инанмаса үзенең эшенең яхшылыгына, ул үзенә инде тынычлык таба алмыйдыр ие. Аны берничек тә тынычландырып булмый иде. Зөһрә апа, менә Хәйдәр абыйны югалтканнан соң шактый гына депрессия дә кичердегез бит? Депрессиясе аның депрессия. Депрессияне мин намазлар белән, догалар белән тизрәк тә куып җибәрә алган булыр идем. Хәсрәт инде ул. Хәсрәт ул. Хәсрәт. Хәсрәт ала кешенең көчен. Хәсрәт ала. Хәсрәт китерә андый хәлгә. Әмма минем гастрольләр вакытында ике тапкыр авариядә булганым бар иде бит. Баш мием каты гына селкенгән иде. Мин аны яшь чакта сизмәгәнмен, дәваланулар алмаганмын. Менә шулар килеп чыгып, менә шулар килеп чыкты. Әгәр дә мин эшләү хәлендә булган булсам, менә студентларым бар иде, консерваториядә укыткан чагым иде, җырлап торган чагым. Әгәр дә мин халык арасында була алган булсам, эшемне дәвам итә алган булсам, миңа җиңел, җиңелрәк булыр иде кичерү. Җиңел булмаса да, мин кеше арасында булыр идем, эш, эшләү хәлендә булыр идем. Минем баламны күтәрәсе бар, ул университетта укый гына башлаган. Муеннан эш, тормышны алып барырга кирәк. Ә мин эшли алмас хәлгедә калдым. Шул бик авыр булды миңа. Хәзер Аллага шөкер, менә хәзер гел сәяхәттә, гел гастрольләрдә. Ходай исән-сау сәламәтлек кенә бирсен, сабырлык бирсен, тынычлык бирсен, хәвефсез юллар бирсен. Монысы Амин, иң амин. мөһим, иң мөһим монысы. Менә Зөһрә апа, Хәйдәр абыйның иҗатын әйтеп киттек инде, ул бик бай иҗат. Бик Менә, бай. менә Әйтеп тә бетереп шуны булмый. яшьләргә тапшыру, аның иҗатын яшьләргә бирү өчен нәрсәдер эшләнәме? Бик күп, бик күп язмаларын төрле җирләрдә таралган язмаларын бүтән шәһәрләрдә Калган бөтен җирдә бит безне төшереп, яздырып калдыралар иде, аларны табып бетерү мөмкин дә түгел. Таба алганнары да бик күп, Аллага шөкер. Мин аның инде төрле темаларга, һәрберсе аерым эчтәлекле CD дискларын чыгардым һәм тараттым. Мин аларны таратам. Мин теге сату белән шөгыльләнә торган кеше түгел. Миңа ярдәм итте президентларыбыз аларны чыгарырга, Миңтимер Шәрипович, Рөстәм Нургалиевич. Менә производствосына. Ә калган эше үзем эшлим инде, минем бит аңа белем дә кирәк бит әле. Редакцияләргә кайсы тональность җыр артыннан кайсы тональностьны, башка тональностьны куярга, аңа бик күп уйланырга кирәк. Мин алар бетеп торалар, мин аларны һаман чыгарып торырга тиеш, чөнки безнең халкыбыз бик күп бит. Мин бөтен җиргә аларны төяп барып таратам. Безнең татар халкы Хәйдәргә аның мәхәббәте суынмый, арта гына бара. Арта гына бара, мин аны тоям, рәхмәт халкыбызга. Әле менә башка милләтләр тыңлап карыйлар да Хәйдәрне менә Арии романсы, песни, анда Отеллоның монологлары, Хазы, Җәлил ариясе, сакланып калган арияләр һәм романслар. Неужели у татар есть такой певец дип. Гаҗәпләнәләр. Гаҗәпләнәләр, әйе. Шуңа күрә дә бигрәк тә мин, мин бик нык аңлыйм, Хәйдәрнең иҗаты аның, аның саклау һәм тарату, бөтен милләтләргә җиткерү бик мөһим, чөнки ул халкыбызның дәрәҗәсен күрсәтә. Әйе. Халкыбызның бөеклеген күрсәтә, аның башкару бөеклеге. Ул бит, ничек дип әйтим, аның башкару бөеклеге всемирного масштаба дип әйтим. Дөнья масштабы. Дөнья масштабындагы җырчы ул. Дөнья күләм масштабтагы җырчы ул. Зөһрә апа, менә ике шәп җырчыдан туган Айрат җырлыймы? Улыгыз. Хәзер җавап бирермен. Менә Хәйдәргә минем күңелдә барыбер шундый Хәйдәрнең иҗаты сагында тору, аның шәхесенең, аның рухының рәнҗетелмәве сагында тору күңелемдә бар. Минем күңелемдә һаман шул тора, СССР заманында эшләгән кешеләрбез, ул бөтенләй башка ил иде. Ул вакытта народный артист СССР дигән звание бар иде. Хәйдәргә инде Отеллоны башкаргач ук народный артист СССР дигән исем бирелергә тиеш иде, берсүзсез. Менә кайбер даирәләр аркасында ул, Хәйдәр бит ул үзе сорап йөри торган кеше түгел. Һич тә, һич тә. Ул аңа бар, бара торган кеше түгел. Шуны, аны күрмәделәр, күрәлмәделәр, аңламадылар дип әйтим инде. Зур көнчелекләр дә булгандыр. Ансыз гына булмый. Хәйдәргә хәтта народный артист СССР бирү түгел, Россиянең халык артисты исеме дә бирелмәде. Ул заслуженный артист России. Эш исемдә түгел, әлбәттә. Эш исемдә түгел. Исем әллә нинди зур, аны төрле юллар белән да алырга булуы мәгълүм хәзер. Ә минем күңелемдә бар, бар шундый менә Тырмап тора. Тырмап тора, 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 тырмап тора шул нәрсә. Бик зур рәхмәт сезгә әңгәмәгез өчен. Хәйдәр абыйны искә алуыбыз бүген аның рухына дога булып барып ирешсен. Амин, амин. Алла бирсә, очрашуларыбыз дәвамлы булсын. Бүген безнең Дөнья студиясендә кунакта Татарстанның халык артисткасы, яраткан җырчыбыз Зөһрә Сәхәбиева булды. Ә мин Гөлназ Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.